Яңа ачышлар, яңа уңышлар сезгә, хөрмәтле игенчеләр! Хөрмәтле ветераннарыбыз, хөрмәтле игенчеләребез, хөрмәтле белгечләребез, җитәкчеләребез, зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Киләчәктә дә исәнлек, саулык, тазалык, бергә-бергә матур итеп, зурдан-зур уңышларга ирешергә язсын. Бәйрәм белән!